Казан ТВ. Хәерле шимбә кичләре, җәмәгать! Эфирда Татмус ТВ каналының иң рейтинглы тапшыруы Җырлау ке. Һәм аны мин, Татмус ТВ каналының иң яхшы алып баручысы Рифат Зарипов алып барам. Һәм минем янәшәмдә дә иң супер-пупер диджейларыбызның берсе, диджей Айон. Диджей Айон. Казань. In the mix. Һәм инде безнең экраннар каршында да иң шәп тамашачыларыбыз утыра. Һәм безнең уенга килгән иң яхшы, иң талантлы уенчыларыбыз белән дә мин сезне таныштырып узыйм әле. Безнең беренче уенчыбыз Индира Әхмәдуллина. Индира Әхмәдуллина, Казан кызы, кияүдә түгел, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган. Бала чактан ук җырчы һәм телевизион алып баручы булырга хыяллана. Биеклектән курка, бер туган апасыннан үрнәк алып яшәүче кыз елама, курыкма, ялварма девизы белән яши. Индира, синең анкетаны карадым да, шундый сорау бирәсе килә. Буш вакытларыңны, Индира, син ничек уздырасың? Мин дусларым белән очрашырга яратам. А, дуслар белән кем очрашырга яратмасын, барыбыз да ярата. Бик зур рәхмәт. Һәм безнең икенче уенчыбыз Алмаз Бибарсов. Алмаз Бибарсов, Сарман районы Петров завод авылы егете. Казан дәүләт архитектура төзелеш университетының магистратура бүлегендә беренче курсында белем ала. Өйләнмәгән, йөргән кызы бар. Гармун, баянда уйнарга өйрәнергә хыяллана. Алмаз башлагансың икән ташлама девизына тугры калып яши. Алмаз, синең анкета шулай ук кызыклы. Гармуннарда, баяннарда уйнарга яратам дигәнсең, уйнарга телим дигәнсең, берәр өйрәнәсе килә дигәнсең. Баян алдыңмы соң әле өйрәнер өчен? Иә, минем үземнең баяным бар. Хәтта бер ике көй дә уйный беләм әле. Ә, көй дә уйный беләсең? Иә. Чыгамы шуннан? Бер ягында гына уйныйсыңмы, ике ягында да уйныйсыңмы? Юк, ике ягында да сарман көен уйнап бирә алам. Ай, малай, алып килмәдеңме баяныңны? Бүген юк. Эх, бер сыздырып алган булыр идек. Ярар, Бик зур рәхмәт һәм безнең өченче уенчыбыз Гүзәлия Камалова. Гүзәлия Камалова, Башкортстан Республикасы Борай районы кызы. 5 яшеннән җыр белән шөгыльләнүче кыз хәзер театрда вокал дәресләрен алып бара. Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллиятендә укый. Гүзәлия бер нәрсәдән дә курыкмый, һәрвакыт камилләшү өстендә эшли. Буш вакытларында саф һавада йөрергә, китаплар укырга ярата. Гүзәлия, син китаплар бик күп укырга яратам дигәнсең. Шушы тормышта, дөньялыкта туган сорауларга китапларда җаваплар да табам дигәнсең. Әйтеп үт әле, нинди китаплар алар? Психология китапларын, бигрәк Карнеги китаплары, Вадим Зеланд китапларын бик укырга яратам. Шуннан художественный китаплар бик укырга яратам. Анда мин үземнең сорауларыма җаваплар табам. Менә бит. Ә Айон, син китаплар укыйсыңмы? Безнең төшкә дә кермәгән китаплар инде болар. Молодец, Гүзәлия, молодец. Рәхмәт. Күчәбез, дүртенче уенчыбыз безнең Айнур Каюмов. Айнур Каюмов, Теләче районы Алан авылы егете. Өйләнмәгән. Айнур күп кенә конкурслар лауреаты, әмма музыкаль белеме юк. КФУның спорт факультетында белем ала. Кечкенә вакытта хирург булырга хыялланган егет хәзер гимназиядә физкультура дәресен алып бара. Айнур бер урында таптанып тормаска, гел алга девизына тугры калып яши. Айнур, без инде сине Татмус ТВ каналыннан карап, күреп, ишетеп, белеп торабыз. Нинди яңалыкларың бар? Сөйлә. Э, икенче курс магистратура бетереп йөрим, э, предзащита вот үттек. Хәзер Алла бирса э, үз дипломга әзерләнү Бөтен көчне укуга хәзер. Бөтен көч укуга, е, җыр икенче планда калып тора. Диплом кызыл буламы, зәңгәр буламы? Зәңгәр булыр инде, Алла бирса. Зәңгәргә дә риза. Ярар, нинди булса да иң мөһиме булсын дипломнар. Әйе, амин. Аллага шөкер, барысы да үзебезнекеләр. Уенны башлыйбыз. Кызлар, егетләр, беренче тур без экран белән уйныйбыз. Сез инде җырлау көй тапшыруын күзәтеп барган булсагыз, беләсездер, сезгә таныштыр ул. Экранда төрле шәхесләр, төрле артистлар пәйда була. Сез аларны танысагыз, урыннан кычкырмыйсыз, матур итеп кулны күтәрәсез дә, ничек тә булса миңа аңлатырга кирәк. Әгәр инде мин танып исем-фамилиясен әйтәм икән, сезгә 10 балл өстәлә. Шулай бит, Индира? Аңлашылды. Компьютер, күрсәт әле безгә беренче шәхесне. Айнур, сразу кулларны күтәрдең беренчедән булып. Нишли бу? Каян ул? Бу җырчы Элвин Грей белән җырлый, дуэт башкара. Обязательно һәрбер туйдан соң дискотека өлешендә бу җыр уйный инде. Син күп туйлар уздырган кеше буларак моны сразу дәлилләп әйтеп тә бирдең уже, әйме? Шулайрак. Гүзәл Уразова. Шулай дөрес. 10 балл синеке. Күчәбез чираттагы шәхескә. Ага. Бу э, урыс артисткасы бик күпкә таныш Универ сериалында катнашкан ие, блондинка ролендә. Ага. Бүгенге көндә ул депутат. Ого! Аның әтисе дә бик Әйбәт, шәп кеше. Ага. Мария Кожевникова шулмы? Шул, нәкъ дөрес. 10 балл синеке алайса. Күчәбез чираттагысына. Ага, иң беренче кул. Зәлия синнән булды. Пропеллер белән э, малыш кырына гел дә килә торган кеше. Пропеллерлы? Әйе. Карлсон! Әйе. Шулмы? Эй! Монда һәрберебезгә дә 10 балл. Хәзер Индира сиңа син генә калып барасың. Әйдә, карыйбыз экранга. Игътибар. Айнур, күрдем, беренче кол Айнур булды. Яратам бетте китте дип җырлаучы егет, Арча егете. Яратам бетте китте? Әйе. Илназ Гарипов. Гарипов. Илназ Гарипов. Яратам бетте китте. Күчәбез чираттагысына. Ай, Индира. На большом воздушном шаре мандаринового цвета. Татар түгел. Татар түгел. Әйе. Рус. Бик зур шар өстендә дип җырлаган булыр инде, әйеме? Чыршы, нарат, елка, елкамы? Әйе. Молодец, елка бит инде. Шуны искә төшерә алмыш торам. Молодцы, рәхмәт. Беренче турны төгәлләдек, икенче турга аяк басабыз. Икенче тур, дуслар, инде бусы әз генә бәлки катлаулырак булыр, бәлки җиңелрәк булыр, ансы аюннан да сездән генә тора. Һәрберегезгә хәзер өчәр көй яңгыратачакбыз. Сезгә җырны игътибар белән тыңларга, кем башкарганын һәм җырның исемен әйтергә кирәк була. Дөрес тулы җавап әйтәсез икән, 10 балл алабыз. Аңлашылды, Индира? Все, тыңлыйбыз, синнән башлап җибәрәбез, ачуланмасаң, яме. Тыңлыйбыз беренче җырны. Белмим. Шундый рәхәт, теге башны эшләтеп тә торасың килми. Белмим, әйбәт бит инде җавап. Белмим. Белмимнең беләге авыртмый диләр. Ишеткән дә юк. Юк. Пиу-пиу-пиу ди. Ярар. Ну, моны барыбыз да белергә тиешбез бит инде. Беләбез бит кем икәнен, әйме? Айрат Сафин. Яшә җирдә эз калдырып җырлыйбыз бер. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Кылган гамәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Ярар, монысына белмәсәң, инде бәлки икенчесенә белерсең. Тыңлап карыйк әле. Белмим. Белмим. Әйе, мин аны белмәгәнеңне белдем инде. Хәзер белмим дигәнгә дә 10 балл куясы килә минем. Менә бит, менә бит, әйме. Нинди җыр әле бу? Гөлназ Сираева, СМС. Әлбәттә инде, бергәләп җырлыйк әле. Төндә, көндә йокламыйм бер көндә Нигә синнән юк бер хәбәр дә Сөю хаты көтәм түземсез Нигә язмыйсың бер смс? СМСлар язасыңмы син, Индира? Әйе. Кемгә? Әлбәттә. Егетләргә? Әнигә. Әнигә. Ай, молодец. Менә бит судан коры чыга беләләр хәзерге яшь кызлар, малай. Әнигә генә диләр. Тыңлыйбыз өченчесен. Белмим дигән җыр. Айдар Галимов, Паралма. Дөрес, әлбәттә, менә бит. Ай, молодец. Менә бит, менә. Җырлыйбыз бергәләп. Өзелепләр төште паралмагач, ятимләнеп калды алмагач. Өзелә бит инде үзәккәем, ялгызлыктан дәва булмагач. Айдар абый Галимов, Паралмалар. Җырын без бала чактан ук җырлап, тыңлап үскән җырлар инде болар. Бик зур рәхмәт, Инира. Но 10 баллны алдың инде син бу турда. Син молодец. Рәхмәт, бик зур. Үзеңә рәхмәт. Күчәбез икенче уенчыбыз. Алмаз дус, синең янга. Кәефләр ничек? Аллаһка шөкер. Ой, алай булса, дальше сорап та тормыйм, җырны гына тыңлыйк әле. Ике. Юк, әйтә алмыйм. Габделфәт абый Сафин, Ак күлмәгем дигән җыры. Җырлыйбыз бергәләп. Ак күлмәгем, ак күлмәгем, якасы нурлы бизәк, аерылган кош канатыдай, әрнеп өзелә үзәк. Ишеткән бар бит, әйме Алмаз? Юк, ишеткән юк. Рәхәтләнеп җырлап утыра, ишеткән юк ди үзе. Ярар, алай да була икән, тыңлыйбыз чираттагысын. Утыр әле яннарыма, Дөрес. Гөлнара Хәйруллина. Дөрес, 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 дөрес. Бергәләп җырлыйбыз, барыбыз да. Яннарыма, җан булсын җаннарыма. Син утырсаң яннарыма, Ял булыр җаннарыма. Эх, менә бит. Биепләр китәсе килә хәтта. Өченче җырны тыңлыйбыз. Ага. Җырның исеме Җыр керсен күңелгә. Дөрес. Лилия Муллагалиева. Дөрес, Лилия Муллагалиева. Менә бит. Дөрес иттереп җавап та бирдең. Җырлыйбыз бергәләп. Җыр керсен күңелгә һәм калсын гомергә. Җырлыйбыз матур җырларны. Эх, нинди җыр диеп, Сыйлансын сөенеп, киләчәк кешесе елларны. Молодец, Алмаз! 10 баллны, тулы 10 баллны биреп куябыз сезнең. Эфирда Җырлау көй тапшыруы, дуслар, Татмус ТВ каналында рәхәтләнеп җырлыйбыз, уйныйбыз, көләбез, шаярабыз, бәлки биербез дә әле. Шулай бит? Кәефләр? Шәп. Ай, берсенеке Аллага шөкер, берсенеке шәп. Аллага шөкер, шәп. Шулай булсын, шулай булсын, әйбәт булсын, һәрвакытта елмаеп торырга. Артык сүз күп булыр, шуңа күрә җырны тыңлыйк әле. Дөрес. бу җырны беләм, ну, сүзләрен менә вспомни, белермен микән, юк микән? Җырның исемен әйтсәң? Әйтмә син, авыр сүз әйтмә син. Сердцевид раненый давно уже. Асаф Галимов, Валиев, Асаф Валиев. Точномы? Точно бугай. Точно бугай, наверное, шикелле кебек сыман тоела. Асаф Вәлиев, әйтмә син авыр сүз. Маладис, ерып чыктык бит бергә. Җырлыйбыз бергәләп. Әйтмә син, авыр сүз әйтмә син. Йөрәк бит болай да яралы. Җырларда Шаулатып җылыйсың, гөрләтеп яшисе бар әле. Чыннан да, җырларны да шаулатып, дөньяларын да әле яшисе бар әле. Тыңлыйбыз икенче җырны. Ком сәгате. Ага, ком сәгате. Кем башкара әле бу җырны? Дилә Дөрес, дөрес. Дилә Нигъмәтуллина. Дөрес, Дилә Нигъмәтуллина. Ком сәгате. Бергәләп. Ком сәгате, ком сәгате, Кадерләрен белмибез. Рәхмәт, рәхмәт, ком сәгате дә булды. Чиратта нинди җыр булыр микән? Современный җыр бит бу, әйме? Современный җыр бу. Дилиянең җыры түгелме? Юк. Әйтмә син авыр сүз. Менә хәзер Аюн абыең куя да искә төшәчәк. Җырлыйбыз бергәләп, тыңлыйбыз. Онытма мине, ул җылым яши һәр болытта. Онытма мине, утларда яндыр, тик онытма, тик онытма. Дип җырлый, неужели күргәнең юк? Белмим. Белмим ди җәмәгать. Белмим ди. Салават Минниханов бу. Аллакаем. Аллакаем, бер дә ишеткән юк. Шул көннәргә җиткәнмендер инде хәзер уже. Ярар, ярар, борчылыр урын юк. Айнур, кәефләр ничек? Бик әйбәт. Бик әйбәт. Әйдә. Ашауга карап. Әйдә, каушама, борчылма, син барсына да җавапны табасың. Тыңлыйбыз. Закир Шахман, кайда син, гармун? Кайда син, гармун? Кайда син, гармун? Дөрес, Закир Шахман, кайда син, гармун? Бергәләп җырлап алыйк әле. Кайда син, гармун? Кайда син, гармун? Дигән матур җыр булды бу. Тыңлыйбыз икенчесен. Асылъяр. Ага. Карлыгачлар оя ясый. Ага. Димәк, җырның Дальше исеме? әйтмим. Җырның исеме? Карлыгачлар оя ясый, асылъяр. Дөрес, карлыгачлар гына. Аларның оя ясаганнары сиңа кирәкми. Җырлыйбыз. Карлыгачлар оя ясый, шунда күрәсем килә. Менә бит. Тыңлыйбыз чираттагысын. Иркә ах сусадым. Дөрес! Бик тә дөрес. Бик тә матур иттереп бергә җырлыйк әле. Ах сусадым назларыңа, суга сусаган гөлдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, наз итә синдәй. Эх, менә бит Аллага шөкер, җырлый-җырлый ахырына да җырның җыртыгы юк дисәләр дә, чыннан да җыртыклары юк икән, барысы да без белгәннәр, без таныганнар. Өченче турга күчәбез. Дуслар, өченче тур. Без янәдән өченче турда экранга әйләнеп кайтачакбыз. Экранда төрле рәсемнәр, төрле башваткычлар пәйда була. Шушы рәсемнәрнең ни әйтергә теләгәне, аның астында ниндидер бер яшерен сүзе була. Сезгә шушы рәсемнәргә карап, шушы сүзне генә табарга кирәк. Уйлар өчен нибары 30 секунд, 30 секунд эчендә дөрес җавап әйтәсез икән, 10 балл аласыз да куясыз. Аңлашылды? Җайлы? Все понятно, әйме? Сезгә экран күренсен өчен читкәрәк китеп басып. Беренче кул синнән булды. Беспорядок, тәр... Әйе, беспорядок. Татарчасы? Тәртипсезлек. Тәртипсезлек була, дөрес, тәртипсезлек. Экранда бер клиптан кадр бирелгән җырның һәм башкаручының исемен әйтергә кирәк. Карыйбыз. Ага, Айнур. Бер вариант, может, Алсу Абелханова? Юк, Алсу Абелханова түгел. Булат Бәйрәмовның хатыны. Ләйсән Гимаева. Ләйсән Гимаева нинди җыры? Беләсеңме? Юк. Ләйсән Гимаева дип әйтеп өлгергәнең өчен, Айнур, мин сиңа 5 баллны куям. Рәхмәт. Кил яныма клибыннан өзек иде бу. Киләсе биремдә шулай ук өч сурәтнең уртак якларын табу сорала. Эзлибез, дуслар. Корона. Извини. Әйе, Гүзәлия, беренче синнән булды. Король. Корольнең татарчасы? Патша. Патша, дөрес, патша була. Шулай ук сурәтләрнең уртак якларын эзләп карыйк әле, Индира. Бер, ике, өч. Айнур, әйт, нәрсә бу? Э, бу яшь, яшь. Дөрес, яшь бу, яшь. Ике яшь, күз яше һәм агачның яшен билгелиләр. Түгәрәгеннән санап. Бик зур рәхмәт, барыгызга да рәхмәтләремнең иге чиге юк. Өченче тур өчен рәхмәт һәм дүртенче турга күчәбез. Дүртенче турда инде сез үзегезнең әзерләп килгән матур җырларыгызны безгә, тамашачыларыбызга бүләк итәргә тиеш буласыз. Сезне карап утырган әти-әниләрегез, туганнарыгыз да шатланып, балаларны дөрес бирә микән дип тикшереп утыралар. Әле алай гына да түгел, безнең караоке аппараты да сезнең дөрес ноталарга туры китереп җырлавыгыздан карап, үзенең балларын билгели. Индира, дустым, рәхим ит әле. Синсез булмый. Тулы бәхет көтеп, хыял йөртә идем мин. Афәрин! Молодец! Рәхмәт, Индира. Рәхим ит, утыр. Рәхмәтләребезнең иң зурларын җиткерәбез. Әле без сиңа баллар да куябыз. Игътибар экранга. 77 балл. Әйбәт бит. Әйбәт, конечно. Алмаз дус, сиңа ничә балл булыр микән? Рәхим ит әле, чык әле. Туган якның сандугачлы таңы, Саф һавасы керә төшләргә. Кайтам инде балачагым үткән, Дәртле яшьлек үткән җирләргә. Йөгерә-йөгерә яшел үзәннәреннән, Киң кырларын әле буйлармын. Туган якның тургаена кушылып шушы Сагыну җырын җырлармын. Йөгерә-йөгерә яшел үзәннәреннән, Киң кырларын әле буйлармын. Туган якның тургаена кушылып шушы Сагыну җырын җырлармын. Туган якның шомырт чәчкәләре, Сиреннәре керә төшләргә. Кайтап инде сусап чишмәләрнең Салкын татлы суын эчәргә. Йөгерә-йөгерә яшел үзәннәреннән, Киң кырларын әле буйлармын. Челтерәп аккан чишмәләргә кушылып шушы Сагыну җырын җырлармын. Туган якның юкә каеннары, Өянкеләр керә төшләргә. Кайтам инде су буена төшеп, Учак урыннарын эзләргә. Йөгерә-йөгерә яшел үзәннәреннән, Киң кырларын әле буйлармын. Камышларның шаулавына кушылып шушы Сагыну җырын җырлармын. Йөгерә-йөгерә яшел үзәннәреннән, Киң кырларын әле буйлармын. Камышларның шаулавына кушылып шушы Сагыну җырын җырлармын. Туган якның тургаена кушылып шушы Сагыну җырын җырлармын. Сагыну җырын җырлармын. Молодец! Бик зур рәхмәт. Рәхим ит. Бик зур рәхмәт. Шушындый матур җырлар бүләк иткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Балаларны карап узыйк әле. Игътибар экранга. 76. 76 балл. Ничә генә балл булса да, алар сезнеке. Җырлау тапшыруын Татмус ТВ каналында дәвам итәбез, дуслар, һәм инде Гүзәлиябезне дә чакырып чыгарыйк әле. Әнкәем, син бирдең гомерне тигезләп безгә һәр балаңа. Рәнҗемә, һәр көндә кермәсәк, кермәсәк синең кул араңа. өчен дә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Җил давыл тимәде тормышта, Булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Әнкәем, үстердең наз белән, өйрәттең гел уңай сыйфатка. Онтылмай биргән һәр киңәшең, кем булып кайларда торсак та. Җил давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Җил давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Җил давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Җил давыл тимәде тормышта, булганга син һаман янәшә. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Мең рәхмәт барысы өчен дә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Мең яшә, әнкәем, мең яшә. Афәрин, Зәлия, бик зур рәхмәт. Рәхмәт, рәхим ит, утыр. Әниләребез дә, әтиләребез дә мең генә түгел, миллион еллар яшәсеннәр иде, чыннан да. Ничә балл булыр микән? 80! Әйбәт, әйбәт. Үзеңә рәхмәт. Синең матур җырлавыңа шулай куя иде. Айнур, дустым, давай, чык та концерт куй безгә. Киек казлар китә җылы якка, Төркемнәре белән гел бергә. Казлар китә, без якын дуслар, Сагынышып килдек күрешергә. Казлар оча һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, Онытылмаслык яшьлек еллары. Казлар оча һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, Онытылмаслык яшьлек еллары. оча һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, онытылмаслык яшьлек еллары. Киек казлар оча каңгылдашып, Яман сулап ала күңелләр. Казлар кайтыр, ләкин кире кайтмас. Без кичергән матур бу көннәр. Казлар оча һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, онытылмаслык яшьлек еллары. Казлар оча һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, онытылмаслык яшьлек еллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, онытылмаслык яшьлек еллары. Онытылмаслык яшьлек еллары. Әфәрин, әфәрин, Айнур дустым. Рәхмәт. Рәхмәт. Үзеңә рәхмәт. Рәхим ит, утыр. Бик зур рәхмәт. Экранга карыйк әле. Ничә балл куярлар икән? 82. Әйбәт, шәп, начар түгел. Эх, дуслар, кызлар, егетләр, инде яңа гына башлап җибәргән идек, ахырына да килеп җиттек. Хәзер 4 уенга да нәтиҗә ясап, кайсыгызның ничә балл туплап, ничәнче урын яулаганын әйтеп узыйк әле. Шулай итеп, дуслар, 4нче урыннан башлап җибәребез. 97 балл туплап, 4нче урынны яулады безнең Индира. Индира, рәхим ит, чыгып бас әле минем янәшәмә. Ә инде 3нче урынны яулады Алмаз дустыбыз. Алмаз, рәхим ит. Икенче урынны Гүзәлия. Гүзәлия һәм Айнур дус, 147 балл белән беренче урынны син яуладың. Рәхим ит, чыгып бас безнең янәшәбезгә. Дүртенче, өченче, икенче урынны яулаган уенчыларыбызны без буш кул белән җибәрмибез. Сезгә Йолдыз Мөхәммәтҗанов исемендәге ательедан махсус бүләкләр, сертификатлар бирәбез. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедзяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность. Персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедзяновой. Улица Ахунова, дом 20. Ә инде беренче урынны яулаган уенчыбыз Айнур дус сиңа Татмус ТВ каналыннан шушындый сертификат бирәбез. Үзеңнең җырларыңны әле безнең каналлардан күрү мөмкинчелеге дә бар. Алай гына да түгел, безне карап утырган тамашачыларга берничә сүз дә әйтеп уза аласың. Бик зур рәхмәт шушылай зурлаганыгызга. Инде Татмус ТВ каналына да алдагы тормышында, алдагы иҗатында зурдан-зур уңышлар телим. Караучыларыгыз, катнашучыларыгыз күбрәк булсын. Барыгызга зур рәхмәт, уңышлар. Үзеңә рәхмәт, рәхмәтләрегезгә рәхмәт. Барыгызга да бик зур рәхмәтләрнең зурларының зурысы. Ә инде безне карап утырган тамашачылар, егетләр, кызлар, абыйлар, апалар, сез дә безнең белән шушы җырлавы китап шунда килеп үзегезне сынап карый аласыз. Аның өчен нибары безнең электрон адреска үзегезнең җырларыгызны, Паркны розалар бизәде. Мин йөргән сукмакны бәхет шатлыктан исереп йөрдем мин шул чакны. Сиңа мине яратам дип тездең роза чәчкәсен. Кар өстендәге розалар сөю вәгъдә билгесе. Сиңа мине яратам дип тездең роза чәчкәсен. Кар өстендәге розалар сөю вәгъдә билгесе. Яраттым мин сөям диеп язып куйдым ак карга. Кышның салкыны сизелми, яннарымда син барда. Сиңа мине яратам дип тездең роза чәчкәсен.